Туганлык ептерін барлап, Бөрйен районында борыңғы нәселдердің бірігі Манаповтар шәжәрә байрамын ұзғарды. Рәсей төбәктәре һәм дөньяның төрле илдәренә таралышкан тугандар урындағы Һабантуй майданында йыелды. Казанда Курбан ашы, Яланда байрам. Манап нәселе Бөрйен районының күсле һәм көсле тукымдарының береһе. Улардың шәжәрә агасы тамырлары тәрән, тарихы бай. Вам о чем-нибудь говорит термин гипнотики? Гипнотики? Гипнотики вынуждают... Район хакимияте башлыгы Газиз Манапов билдәләвенчә, иң мөһиме туганлык ептерін яшь буынга yetkерү. Шәжәрә байрамдары минең карамакка бигрәк тә яшь буын балалар өчен бик әһәмияткә ияләр, чөнки ситтә яшәп, үз тугандарын белмәгән безнең якташлар бик күп. Район өстендә дә үзебезнең тугандары, туган дип белмәгәннәр күп кенә бит инде. Ә бүгенге байрам уйдара таныш булып та, туган булмаган ептерде кирегә тергедергә мөмкинлек бирде. Манап балалары сәхнә түреннән нәсел ептерін тагатты. Үзләре менән таныштырды, шәжәрә агасындагы урынын күрһәтте. Баш бала булып, мин дөньяга килгәнмен, мин иптәшем белән байгадыла яшәйм. Минең 2 кызым бар, бер кызым Өфөлә яшәй, икенчесе Баймакта. Байрамды Фәһимә Манапова оештырган. Башта ул хәбәрләшү селтәрләре аша тугандарды бергә туплаган, осрашу узгару тәкъдим иткәс, улар куш куллап риза булган. Бесән башанмаслык дип, бөтәһелә бергә дәрәү күтәрелеп, ошо байрамды үткәргә булып киттек. Бөтәһенә лә өлгөрдек. Әлбиттә, был зур кимәл түгел, әмма ләкин репетиция булһын микән, белмәйм, нимә дип әйтәбездер инде. Шуның күк байрамдар тагыла булып торһын. Батыр Үтәбаев шәжәрә байрамына Казакстандан кайткан. Манаповтарга ул әсәһе ягынан туган. Әле Батыр гаиләһе менән Павлодар калаһында яшәй. Шәжәрә тамырларын барлау, озак күрешмәгән тугандардың хәлен белешергә, туган яктың һаваһын уларга сәбәп булды ди ул. Хәзер еш кайтып булмай. Әле һаулык та юк инде. Соңгы мәртәбә 16 елда булгайным. Бүген уже 20. Шулай. Рәхмәт инде шул байрамыгызга. Һәйбәт, мине охшана бигрәк. Шәжәрә байрамында нәселдең агыйнәйләре һәм кинияләре тәбрикләнде. Яңы Мөнасиб авылыннан Сәмәрә Манапова 91 яшьтә. Яшь буынга ул изге теләктәрен yetkерде. Эй яшьтәр, бәхетле булыгыз, малларыгыздан, тугандарыгыздан кадерен белеп, бәхетле генә булып яшәргә насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Егеслеге карамастан Манаповтар Һабантуй майданында рәхәтләнеп күңел асты. Тугандар төрле ярыштарда катнашты, асык һавала Казанда бешкән Курбан ашы менән һыйланды. Рафик Ахмачин, Ринат Алимгужин, Яңалыктар, Бөрйен районы.